Şirаттагы матур сәламебез үзенең алтын юбилеен 50 яшь тулу көнен каршы алышы кадерле якташыбыз Абдулманова Руфия Файзулла кызы хөрмәтенә аша. Аны матур юбилее белән ихластан әнисе Рәшидә Муталловна, әтисе Файзулла Мирзажанович, апалары Әлфия, Әлфинур, сеңелләре Гөлфия, улы Марсель, кызы Элина, Зөлфия, тормыш иптәше Альберт, уллары Алмаз, энесе Эмиль, тормыш иптәше Альбина, балалары Альмир, Эльвина, энесе Риналь, тормыш иптәше Валентина, балалары Милена, Тимур, туган тумачалары, иптәшләре, Карамалы, Иске Кулатка, Ульяновск шәһәреннән барча якыннары кытлап, иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә булдылар. Безнең газизыбыз 1970 елның 28 мартында гаиләдә 3нче бала булып дөньяга килә. Кара чәчле, кара күзле матур кыз кичкенәдән үк бар әйбер белән дә кызыксынучан, шук һәм шаян бала булып үсә. Мәктәпне 4-5 билгеләренә бетереп, Ульяновск шәһәренең педагогия училищесында мәктәпкәчә бүлегенә укырга керә. Тырышып укый һәм тәмамлап Иске Кулатка Гөлчәчәк балалар бакчасында хезмәт юлын башлый. Анда ул бүгенге көнгә кадәр бик тырышып, эшен яратып, башкаларга үрнәк булып хезмәт итә. Эшендә аны хөрмәт итәләр, яраталар. Руфия безнең гаиләдә йомшак кояш нуры булып тора. Кая ул шунда гел кызык, шаугыр килеп аралашу бара. Ул олыларны олы итә белә, кешене кеше итә, кирәкле киңәшләрен дә бирә. Аны әти-әйгә авылга кайтуын зарыгып көтәләр. Ул һәр атна барырга да тырыша, бик күп ярдәм итә. Ә инде племянниклары аны үлеп яраталар. Ул барысының да күңелләрен күрә белә. Яраткан Руфия безнең әшнә дуслары да бик күп. Барысына да ул булышып, матур аралашып тора. Ул араларында компанияның күңеле. Газизыбыз ярдәмчел, мәрхәмәтле, олы йөрәкле кеше. Без аны бик яратабыз һәм аңа кырыш саулык, уңышлар, дөньядагы бөтен яхшылыкларны телибез. Якыныбыз, киләчәктә дә шундый ук мәрхәмәтле, киң йөрәкле булып кал. Бу бер көнлек дөньяда вакытны кызганмыйча, бер-беребезнең барлыгын онытмыйча аралашып яшиек. Синең йөзең ай кояштай балкып тора. Син һәр чак төпле киңәшләрең белән безне шатландырасың. Үзеңне дә Ходай матур тормыш, муллык, яңадан яңа шатлыклар белән куандырып торсын. Сандугачлы таңда күзен ачып, умырзая карый дөньяга. Кояш сибә нурын кызганмыйча, җирдә якыныбыз син булганга. Бар туганнар, дуслар җыелышкан, кочакларда чәчәк бәйләме, нинди истәлекле көн соң бүген, сеңлебезнең гомер бәйрәме. Һәр туганны якты йөзең белән ишек ачып каршы аласың, тәмле ризыкларың белән сыйлап, киңәш биреп озатып каласың. Теләкләрнең иң изгесен телим, рәхмәтләрнең әйтәм зурысын. Гомер юлыгызның бәхетләргә илтә торган иң турысын. Хөрмәтле Руфия Файзулловна, бар якыннарыгыз теләкләренә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Birgalikdan egin yamledi.
Яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын